Безнең телерадиокомпания һәм Русфонд хәйрия җәмгыяте авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Бу юлы 16 яшьлек Олеся Машейканың авыру тарихы. Ул 3-нче дәрәҗәдәге сколиоз белән интегә. Авыру Олесяга яраткан эше музыка һәм вокал белән шөгыльләнергә комачаулый. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Күп санлы җыр конкурсларында катнашучы яшь җырчы Олеся Машейка үзенең киләчәген сәхнәдә Диана Гурская үрнәге белән илһамланып күрә. Ләкин хыялга адымнар ышанычлы булсын өчен 16 яшьлек кызга сколиозны җиңәргә кирәк. Аңа озак басып тору гына түгел, хәтта бер хәлдә утырып тору да авыр. У меня очень сильно начинает болеть поясница. Минем билем бик каты авырта башлый. Урыннан торып киткәндә миңа бик җайсыз. Һәр вакыт таянып торырга кирәк. Күбрәк ятып торасым килә. Бигрәк тә музыка көллиятендә дәресләр авыр бирелә. Күп сәгатьлек лекцияләрне телефон аша тыңлый. Ә сколиоз елдан-ел үзе турында ныграк сиздерә. Бу сколиозның авыр формасы. Кызганыч авыру кичәя бара. Аның үсешен киметү өчен билгеле дәвалау процедураларын үткәрергә кирәк. И если он будет прогрессировать и дальше, то девочку придется оперировать. Это достаточно сложно. Балага операция ясарга кирәк. Бу шактый катаулы операция. Бу авыр хәлдән чыгу өчен без корсет ясыйбыз. Ул хәлен яхшыртыр дип өметләнәбез. Гипстан корсет булдыру өчен пациент фигурасыннан пластик корректор ясыйлар. Олесяның сеңлесе Настя шундый корсетны киеп йөри инде. Аның да умыртка сөягендә проблемалар бар. Ортопедик җайланма, дәвалау физкультурасы белән бергә корсет киеп йөрү уңай нәтиҗә бирә. Тик булар барысы да арзан түгел. 527 531 сумга төшә. Я в жизни никогда ни у кого ничего не просила. Мин гомеремдә беркемнән берни дә сорамадым, әмма бу очракта ярдәм итүегезне үтенәм. Чөнки безнең өчен бу бик зур сумма. Минем 2 балам да инвалид, олы улым студент, ирем бер үзе эшли. Олесяга авыруны җиңәргә һәм аның хыялын тормышка ашырырга ярдәм итү өчен битараф булмаганнарның барысы да дети сүзе белән 5542 номерына SMS җибәрә ала. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.